Ирек Габдрахманов, Алтын балык, хәзерге заман әкияте. Гүзәл Яппаров укый. Салкын кышта күпләр балык тота. Курыкмыйлар салкын бураннан. Таңнан торып, Корбан бабай әнә күлгә төшеп китте урамнан. Мәке туңган, бузын бәреп батты, балыкларга тәмле җим салды, җайлап кына кармакларын сүтеп, утырырга урын сайлады. Кайда булган бүген бу балыклар? Ичмасам бер ширтеп карамый. Суык һава өтә бурыннарны, тик утыру була ярамый. Турып гимнастика ясап алды, арлы-бирле килде йөгереп, Мәккәгә соң килсә калкавычны бер балык бит тора ширттереп. Тартып алса, шундый матур балык, ялтырыйлар алтын тәңкәләр, канатлары алтын. Ә күзләре әйтерсеңлә инҗе мәрҗәннәр. Телгә килде шул чак алтын балык, Корбан бабай ушын югалтты. Ахыр заман җитте, балыклар да телгә килә, диеп баш ватты. Син изгелек эшлә, бабай, миңа, җибәр мине, зинһар күлемә, синең 5 теләгең кабул булыр, сау-сәламәт кайтсам илемә. Озак уйламыйча Корбан бабай кире салды суга балыгын. Әйдә, яшә алтынкаем минем, тик охшарга юк бит балыгым. Шул чак күлдә нидер улап алды. Шартлый бозлар сындылар, сикерешеп эре зур балыклар шиләгенә кирип тулдылар. Шатлыгыннан ни эшләргә белми, чак-чак кайтып җитте өенә. Олы шиләк тулган балык белән карчыгы да нинди сөенә. Кыздырылган балык ашап алгач, җайлап чыкты капка төбенә. Күршесенә барын сөйләп бирде, энәсеннән алып җибенә. Юләрсең дә инде, Корбан күрше, ышанасың икән балыкка, без бит хәзер галәм балалары, аптырыйм мин шушы халыкка. Өең чүгеп бара, бер өй сора, бер Жигули кирәк йөрергә, тракторда булса, ишу әйбәт, бакчаларны язын сөрергә. Көлеп кенә куйды Корбан бабай, күршесенең сизеп нәфесен. Ачуланма, күрше, тик мин үзем беләм миңа нәрсә кирәген. Язлар җитте, кыр козлары кайтты, каңгылдашып туган күленә. Алтын балык көтте Корбан картны, бәхет теләп торган иленә. Төште бер көн күлгә Корбан бабай, дәшеп алды алтын балыкны. Балыгым, син безгә тынычлык бир, кайгы урап узсын халыкны, мөхәббәт бир күркәм гаиләләргә, бәхет белән тулсын иләре. Барча халкым сау-сәламәт булсын, хезмәт булсын кылган эшләре. Алтын балык картны тыңлап торган, ишетмичә кошлар сайравын. Бераз уйга калып торганнан соң әйтеп биргән аңа җавабын. Ярый, әйдә, гел синеңчә булсын, бүләк итәм сезгә тынычлык. Һәр йортка бәхет иләшермен, барча җирдә булыр татулык. Янып сөйгәннәргә саф мөхәббәт, кайнар сөю бүләк итәрмен. Хезмәт белән, эш шөгыльләр белән халыкларны сезнең күмәрмен. Тагын бүләк итәр идем миндә, әйтим әле үзең каршында. Синең сыман изге җанлы картлар бик күп булсын синең халкыңда. Нәфесләрен тыя алган гына, алыр, табып бушлай бәхетне. Яратсалар чын күңелдән әгәр, авыр эшне, изге хезмәтне.